Нефть касабаһы янындагы буа буе техника бысқы тауыштарынан гөрләп тора. Бында каланы яңа елга бидәү, боз калысыктары яһау өчен бул китәләр. Бозның калынлыгы самамнан 27-30 см. Эшчеләр озынлыгы 2 һәм киңлеге 1 метр бул китәгән һаудан һөйрәтеп ярга ташый һәм хаксыл гына йөк машиналарына тияй. Артабан уны боз калысыктарына озаталар. Шәхси эшкуар Альберт Бикмурзиндың 2 бригадаһы эшләй. 2 көн элек эш башланык. Көндә 4 КАМАЗ апарабыз боз. Эшләйм 5 кеше эшләй. Башкорт нефтен тәүләп асучылар майданын 18 метрлык пиксель шыршы бидәясәк. Бик тиҙән шыршы купшыкай 1000 төрле утары менән кала халкын үҙ янына ясак. Балалар шуы өсөн будан эшләнгән таудар, лабиринттар, төрле боҙһындары эшләү күҙ уңында тотола. 4 КАМАЗ боз ташый совхоз нефтяник пруттан. Где-то 20 кеше эшләй бөтәһе бергә. 15 декабрьгә уже завершим. Яңа 2022 елды Ишембай халкы һәйбәт кәйеф менән каршылаһын өчен район хакимияте бар көсөн һала. Боз майдансыктарын төҙөү өчен район бюджетынан 3 миллион һумга якын акса тотоноласак. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары.